Менә исламга кабул ителгәнче Болгар ханлыгында, Идел буе Булгарстанда халыкның көнкүреше ниндирәк булган, без моны нинди билгеләрдән күрә алабыз? Көнкүреше ничек булган? Бик былай гына әйтергә яйсыз. Без әле ул вакытта күчмә тормыштан утрак тормышка күчә торган чор дип әйтергә буладыр. Ишәп дигәндә монда бик Булгарстан чорын искаларга кирәк һәм Идел Булгар. Идел буе Булгар чорын. Монда әле без яңа Төньяк Кавказдан килеп җитәбез Урта Иделгә һәм мәсәлән күчмә тормыштан утрак тормышка күчә башлыйбыз. Шулай дип әйтергә була. Ул вакытта мәҗүсилек булырга тиеш. Тәнгәргә шану. Ничек карарга була бу шануга? Бер яктан без әйтә алабыз, мәҗүсилек менә татарларда бар бит ул ши татар дигән термин. Ул шул шырдан калмады микән? Мәсәлән, менә минем туган якларда, Малмыж ягында, Малмыжларда шимари дигән сүз бар. Ул кызык. Шимари аңлата мәҗүсилектә калган мариларны. Без бит инде ши татар диген, шин татар дип аңлыйбыз. Һәм менә минем шундый версия бу шушы шырдан калмады микән термин. Ши татар ул мәҗүсилектә булган татарны аңлатмый микән. Ләкин кайбер галимнәр сүзе буенча тәнгришелек, дөрес термин, тәнгришелек ул инде менә икенче баскыч түгел микән, бер тәүхидлеккә, бер аллалыкка. Ишәп дигәндә, монда инде бер Алла, Аллаһы, бер тәңре бөтен безнең тормышны инде определять итә. Шуның өчен бу инде шундый гади генә мәҗүсилек дип әйтә алмыйм. Менә сез әйттегез тәңришелек дип әйме? Ул нәрсәдән гыйбарәт булган? Ул кешеләрнең менә ниндидер теге болгарларның ниндидер менә шушы дини курылмалары булганмы ул? Әллә тәңрегә табыну ул ничектер? Без моны хәзер инде тарихи реконструкция белән генә яңарта алабыз. Безнең бик материал база бик сай диергә кирәк. Нәрсә әйтергә була? Анда бик күп аллалык булгандыр, мәҗүсилек һәм бу кабиләләр, монда яшәгән кабиләләр шаңганнардыр. Урманның үзенең хуҗасы бар, суның үзенең су хуҗасы бар, өйнең йортның үзенең ияләре бар. Алар өстендән тәңре тора. Һәм бу тәңре ул бит күчмә халыкларга хас әйбер. Ул зәңгәр күкнең алласы да дип атыйлар. Менә шушындый иерархия булгандыр дип күз аллый алабыз. Менә бездә бит инде кайбер урыннарда ул сакланып калган. Бу. Менә нәрсәләр сакланып калган? Мин үзем шәхсән үзем тормыштан алырмын ди. Менә без бит инде беләсез, агач менә татар исламы дип сөйлибез һәм ниндер үзенчәлекләр күрәбез. Мен ничек аңлыйм, ул нәрсәдер бездә менә шушы борынгы чордан саклангандыр. Мәсәлән, агач утырту зиратта инде менә көрәш бара, агач утыртыргамы, утыртмаскамы. Мәсәлән, минем үземнең гаиләдән шундый бик кызык әйбер бар, кичкенә вакыттан калган. Мин үзем туган ягым Малмыж, Киров өлкәсе, Малмыж районы, Яңа Смәйл авылы. Нишләптер чишмәдән су эчкәндә әни суык тимәсен дип, менә bundan бер җипне тартып аладыр киемнән һәм суны суга саладыр. Бу инде ислам белән беренче аңлатып булмый, бездә менә шул чордан калган әйберләр түгел микән дип. Һәм башкалар. Бу әле мин икене генә атадым. Һәм кешеләрнең менә мәсәлән киенүендә ниндидер теге үз-үзен тотышында дип әйтим инде, нинди нәрсәләр булган дип әйтә алабыз без. Менә бу мәҗүсилек ничек чагылган? Чагыламы ул менә сез тапкан? Без менә соңрак әле археологик материалларда карарбыз, анда берничә сыннар бар. Бездә инде менә мин бит этнограф буларак, этнографлар өчен ул 19-нчы гасыр классик чор дип санала. Шуның өчен без инде 1000 ел вакытта бит инде татарлар 1000 ел яшәде исламда. Шуның өчен без инде исламда бик нык һәм менә шушы мәҗүсилек калдыклары алар бик әз. Шуның өчен аларны бик эзләп инде менә барласак кына. Мәсәлән,
Менә көянтө арткылы атларга ярамый, шул яктан калмадым икән. Бу бер инде ук булмадым икән. Мәсәлән, ут белә безгә бик күп сынамышлар, ут белә кагылыш, мәсәлән, утка безгә төкерергә ярамый. Менә шундый сынамыш бар, син беләсездер. Пычак белә кадарга ярамый. Һәм утка, менә йомыш-йомышларга ярамый. Менә шундый әйберләрне без бит шул чордан калган дип карый алабыз. Мәсәлән, тимер белән бәйле әйберләр, төрле агачлар, мәсәлән, шайтаннар кермәсен өчен тимер салалар инде кайдыр кайбер авылларда, ишек төбенә анда балта. Мәсәлән, минем шундай бер күргән бар, йортка кергәндә ишек өстенә артышны элеп куялар, шайтаннар кермәсен дип, ул шул вакыттан кала ала. Мәсәлән, бала тугач, анда миләштән шундый агач кисәгә бәйләп куяр, күз тимәсен, һәм башкалар. Менә бу хун вакытлары дип әйтә алабыз өчен. Мәсәлән, безгә Альфред Хасанович Халиков без әле укыганда 80нче елларда шундый курс укыды, татар халкының килеп чыгыш, этногенез татар Поволжье дигән. Һәм ул вакытта сөйлидер. Менә бу төрки кабиләләр кашан безнең территория килеп чыгалар. Ул әйтәдер, 4нче гасырда, менә шушы эпоха великого переселения народов дип әйтә инде ул русча. Һәм безнең территория менә шушы күчмә халыклар, кабиләләр килеп чыга. Алар нинди була? Алар була инде атта сугышчылар, алар тимерне эшкәртә беләләр, һәм инде алар мәсәлән үзәңгене һәм ат авызлыгы инде уйлап чыгарган булалар. Инде үзәңгегә басып икенче төрле сугышырга була, кылыч белән анда әйбәт кенә чабырга, сөңге белән эшләргә, уктан атырга, инде авызлык белән атны йөртергә, сулга, уңга, кызурак. Һәм бу кабиләләр үзләре белән шушы тәңгәричелек культын алып килгән дип саныйбыз.